Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ihim ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ge шығуны бик нык сыр итеп саклый. Һәм инде Аллаһ Тәгаләгә дә мөрәҗәгать итеп сорый, шушы хәлне, ягъни Мәдинәлеләрнең Мәккәлеләргә баруын инде алар белми калсыннар ди. Моның инде сәбәпләре төрле була. Чөнки тегеләр чыгып инде артык сугыш, артык кан кую кирәк булмый. Һәм инде тиз арада җиңел итеп кенә Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллямның инде Мәккәне яуласы килә. Һәм инде кайбер чыганакларга караганда Рамазан айының, бу инде 8-нче хиҗри елга туры килә, Рамазан айының 19-20 көннәре тирәсендә Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям Мәдинәне калдырып чыгып китә ди. Һәм бер җирлеккә җиткәч, анда аның абыйсы Габбас радиллаһу анху үзенең гаиләсе белән инде һиҗрәт кылырга чыккан була. Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям белән күрешәләр, очрашалар. Һәм инде Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям янына аның ике туганы була. Абу Суфьян ибн Харис ибн Абдул Мутталиб. Бу инде Абу Суфьян ибн Харб белән бутарга ярамый. Икесе ике кеше. Абу Суфьян ибн Харис ул Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям туганы була. Һәм инде ул шушылай итеп тәүбә итеп Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям янына кушылырга дип барган була. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям аңа карамый да. Шушыннан соң инде ул Гали радиллаһу анхуга булган эшне сөйләп биргәч, хикмәтнең нәрсәдә икәнлеген Гали радиллаһу анху аңлата. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям ди, һәр вакытта да аңа изгелек эшләнсә, ул арттырыбрак эшли ди. Һәм инде аңа тәкъдим итә Юсуф сүрәсен укырга. Анда Юсуф сүрәсендә 90-91 аятларда Юсуф алейхиссалам янына аның туганнары киләләр. Һәм инде алар Юсуф алейхиссаламның өстенлеген таныйлар. Аллаһ Тәгалә бу инде вакыйганы безгә тасвирлый шушы Юсуф сүрәсендә әйтү буенча 90-91 аятларда Раббыбыз Аллаһ Тәгалә әйтә, мәгънәләре якынча шулай. Һәм туганнары ди әйттеләр: "Сине ди Аллаһ Тәгалә өстен күрде ди. Бездән өстен итте, ә без электән хата кылып, гөнаһлар кылып йөрүче кешеләр идек" ди. Һәм инде Юсуф алейхиссалам җавап итә: "Сезгә бүген бернинди дә битәрләү юктыр" ди. Аллаһ Тәгалә сезгә гафу итер, дөреслектә ул рәхимлеләрнең рәхимлесе ди. Шушы сүзләрне укып карагыз ди. Һәм чынлап та инде Абу Суфьян ибн Харис Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына барып шушы сүзләрне укый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Юсуф алейхиссалам җавап биргән сүзләр белән: "Сезгә бүген бернинди дә шелтәләү юк" дип җавап бирә. Һәм инде менә риваят кылына, инде Аллаһ Тәгалә, Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям шушы Абу Суфьян ибн Харисны гафу иткәч, ул аның йөзенә тутырып карарга да уялды ди. Һәм инде гомере беткәндә дә, инде соңгы көннәрне яшәгәндә, Абу Суфьян ибн Харис әйтә ди туганнарына, якыннарына: "Минем өчен борчылмагыз ди, чөнки мин Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллямга инде бәйгать биргәннән соң, инде иман китергәннән соң ди, мин бернинди дә гөнаһ эшләмәдем" ди. Менә шушылай итеп инде ахирәткә күчә. Шушыннан соң инде Мар әз-Захран дигән җиргә килеп җиткәч, монда әйтергә кирәк, Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллямның гаскәре 10 меңлек була. Бик күп сан була ул вакытлар өчен. Һәм инде ислам динен кабул иткәннән башлап кешеләр беренче тапкыр менә шундый зур гаскәр белән чыккан була. Мар әз-Захран дигән җиргә җиткәч, Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям һәрбер кешегә учак ягырга куша. Һәм менә шул лагерьне инде сакларга куша Умар ибн аль-Хаттаб радиллаһу анхуга. Курайшилар бу турыда бер нәрсә дә белмиләр. Ләкин инде күңелләренә ниндидер бер шомлану үтеп кергән була. Мәккә тирәләренә чыгалар. Абу Суфьян ибн Харб, монысы инде икенче Абу Суфьян, инде ул вакытта инде ул Курайшиларның башлыгы була бит инде, Хаким ибн Хизам һәм Будайл ибн Варка. Шушы кешеләр чыгалар да нәрсәдер инде шомланган кебек шушы учакларны күрәләр. Һәм инде алар янына Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның кашырына утырып, аның абыйсы Габбас ибн Абдул Мутталиб килә. Бер-берсе белән сөйләшәләр. Нәрсә бу ди? Абу Суфьяннар сорый. Бу ди Мөхәммәд ди үзенең гаскәре белән килде ди. Һәм инде нишләргә дип инде фикерләшкәч, Габбас радиллаһу анху барып ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям белән үзегез сөйләшегез. Баралар. Инде Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям беренче көнне сөйләшми булар белән. Икенче көнне Абу Суфьянга әйтә:
Ey Abu Sufyan de, sing'a аңларга вакыт җитмәдемени Аллаһ Тәгаләдән башка илаһ юк икәнлеген де. Һәм инде Абу Суфьян моны таный. Эй Абу Суфьян де, сиңа вакыт җитмәдемени минем Аллаһ илчесе икәнлеген тану де, танырга де. Абу Суфьян әйтә, минем менә шушы төшендә минем де шигем бар бераз де. Һәм инде Габбас әйтә, син де күп сөйләшмә де, төртә дә инде ислам иман кабул ит де. Һәм инде шушы Габбасның әйтүе буенча, киңәше буенча Абу Суфьян ибн Харб ислам динен кабул итә. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямга аның абысы Габбас килә, эй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям ди, Абу Суфьян ул бик горур кеше ди. Менә син аңа берәр нинди шушындай өстенлек бирсәң иде башкалар кырында ди. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям игълан итәргә куша. Иминлектә булар шул кеше ди, кем Абу Суфьянның өенә керер ди. Ягъни без Мәккәгә кергәндә безгә каршы чыкмаучылар ди. Иминлектә булар шул кеше, кем үзенең өенә керә ди. Ягъни өендә кала, каршы чыкмый ди. Һәм иминлектә булар шул кеше, кем Кәгъбатуллаһның шушы япмасы астына керә ди. Һәм инде Абу Суфьянга шушындай өстенлекне биргәч инде билгеле аның берникадәр күңеле тынычлана. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям абыйсы Габбаска әйтә, без хәзер ди менә бер тар урынлыктан үткәндә ди, син Абу Суфьянны тоткарлап тора әле ди. Һәм монда да бер хикмәт була. Бер тар җирлеккә җиткәч, шушы тау араларынан үткәндә, тау юллары белән үткәндә, Габбас туктатып калдыра Абу Суфьянны. Һәм инде тегендә үзләренең әлемнәрен тотып, үзләренең флагларын тотып, кабиләләр үтеп бара. Булар кемнәр ди? Абу Суфьян гаҗәпләнеп. Булар ди фәлән кабилә ди. Миңа нәрсә инде алар ди. Шуннан соң икенчесе үтеп китә. Булар кем ди? Монсы фәләннәр ди. Шушыннан соң үтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең иң якын сахабалары белән, алар инде шушы күбәләр кигән булалар, аның инде яшел булган дип әйтәләр. Шушындай матур кыяфәт белән, шундый гыйззәт, Аллаһ Тәгалә аларга гыйззәт насыйп итә. Шушындай горурлык белән матур итеп, шул ук вакытта түбәнчелек белән Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям үтеп киткәндә, Абу Суфьян инде гаҗәпләнеп карап, булар кем ди? Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның абысы әйтә, булар ди Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям һәм аның сахабалары ди. Һәм Абу Суфьян таный ди, бу ди хактан да пәйгамбәрлектер ди. Шушылай итеп инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям инде Мәккәгә якыная. Бу вакытта инде Абу Суфьян кайтып кешеләргә игълан итә, эй кешеләр ди, Мөхәммәд ди моңарчы күрелмәгән гаскәр белән килде. Бер кеше дә аңа каршы тора алмаячак ди. Иң дөрес юл ди, аңа бирелергә кирәк ди. Без нишлексең дип әйтәләр кешеләр. Иминлектә булар шул кеше ди, кем Абу Суфьянның өенә керде ди. Кайгы булсын сиңа ди, син өеңә күпме генә кеше керә аласың инде аңа ди. Тегендә шунда инде хатыны Һинд бинт Утба каршы чыга. Карагыз инде бу ди, куркып калган ди кешеләрдән ди. Абу Суфьян әйтә, бу хатынны тыңламагыз ди. Мин сезгә дөресрәк фикер әйтәм ди. Иминлектә булар шул кеше ди, кем үзенең өендә калды ди. Һәм иминлектә булар шул кеше ди, кем Кәгъбатуллаһның япмасы астына керде ди. Һәм инде кешеләр әзерләнәләр Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның очрашуга. Бик нык сирәк булганнары, инде акыллары җитеп бетмәгәннәр дип әйтик, инде ахмаграклары Пәйгамбәргә каршы сугышырга чыгалар. Булар инде Гикрима ибн Аби Җахл һәм инде берничә кеше шулай дип җыелып, инде ахырга хәтле сугышырга дип инде шундый карар белән инде чыгып китәләр. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең гаскәрнең бер як канатын тапшыра Халид ибн ал-Валид радиллаһу анһуга, бер ягын Зубайр радиллаһу анһуга, пехотаны инде тапшыра Абу Губайда ибн ал-Җаррахка. Һәм инде Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллямга каршы чыгырга чыккан кешеләрне инде Халид ибн Валид бик тиз арада тармар итә. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям белән бөтенесе бер җирлектә очрашалар. Һәм ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям керде ди Мәккәгә, менә шулай итеп башларын түбән кылып, хәтта аның ди сакалы аның иярләренә тиде ди. Ягъни ул таныды шушы җиңү, шушы Мәккәне яулау Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән икәнлеген. Бу эштә аның инде теге Аллаһ Тәгалә теләмәсә, инде катнашы юк икән. Менә никадәр шул хәтле менә Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям тыйнак һәм инде Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләрен танучы кеше иде. Һәм бөтен кешеләр инде көтеп тора, нәрсә эшләр микән дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям нәкъ шушы Юсуф сурәсендә әйтелгәнчә, сезгә бүген бернинди шелтә дә юктыр. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә рәхимлеләрнең рәхимлесе дип бөтенесен инде гафу итте. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга иман, тәүфиқ, һидаят, истиқамәтләрен насыйп эйләсен.